Hayırlı tevlik vakıtı kadirli dostlarımız. ТМТВ каналында топ клип тапшыруы башлана. Студияда biz, min Рәфина Ганиуллина Һәм мин Разил Камалов бүген тапшырыбызда катнашучыларның яраткан мәкаләләре турында сөйләрбез. бик белемле һәм мәгънәле чыгарылыш көтә безне. Шуңа күрә вакытны озакка сузмыйча башлыйк. Кызганыч тик Илнар Гыйльман Шинхит парадтан төшеп кала. Уңышлар сиңа, дустым. Иҗади үсешләр теләп калабыз. Вакыт белән күптән инде сыналган, озак елларга ул сузылган. Кай китте? Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешу бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Яңа җырда команда бүген Рәзил. Әйтсәм кызык түгел бит инде. Бергәләп карыйк әле, игътибар экраннарга. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Онуттырылык түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма.
Дуслар, Халыкара Татар җыры фестивале быел да 3 шәһәрдәге тамашачыларны сөендерә. Казан, Уфа, Мәскәү тамашачылары сезне концертларга чакырабыз. Тулырак мәгълүмат безнең социаль челтәрләрдә. Sirli ko'zlarida o'shaq yonar. Anishga bilinjingil kulma qo'shib ola. Shahar o'ramandan otlab bora. Qoyirib mo'yinlarim iratlar qarab qola. Balki ko'nglinda siyarga ing qaynar tilak. Sening to'rinda ko'brak bilirga kerak. Kim qizi bo'lasan, kiydan surisa, yuragim suyuga tansiq, hey, totar qizi. Kim qizi bo'lasan, kiydan surisa, yuragim suyuga tansiq, hey, totar qizi. Артынан қалышмай атлап барам. Аның тыйнаклыгыннан мин үзем сүзсез калам. Карашыннан көчен тоям. Татар иле күгендә йолдыз булып ян. Бәлки күңелендә сөяргә иң кайнар теләк. Синең турында күбрәк белергә кирәк. Кем кызы буласың, кимдән сорыйса, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Кем кызы буласың, кимдән сорыйса, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Төн утларында бүгін бар дөньяны оныткан ул. Әйдә туктама, дәвам итсен, барсы да шулай Kim kızı bulasın, kimden sırıysa, yürüyen suyuna dansın, hey, tatar kızı. Kim kızı bulasın, kimden sırıysa, yürüyen suyuna dansın, hey, tatar kızı. Kim kızı bulasın, kimden sırıysa, yürüyen suyuna dansın, hey, tatar kızı. Kim kızı bulasın, kimden sırıysa, yürüyen suyuna dansın, hey, tatar kızı. Яңа Йолдыз 3 проекты инде телеэкраннарда. Кайсы башкаручы төшеп калыр? Кемнәр ярым финалга, кемнәр финалга узар? Бу хакта TNTV каналын карап ачыклый аласыз. Көктемге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең қолыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш калып.
Дәшмейсің ойнайсың Сөюімнің күліп Әбет сен аңлайсың Әйе Сөйінсіз алмайсың Яшай алмайсың Жүрек күтмеді Мәрхәбәт жеңді Үстен yazılgan әсер Оқыла құда білән Таушалған қағаз битлер Нәпсіне тасвир итер Қай вақыт жылай бола Әйе Ойыннан аймақшыға Әйе Мәхәббәт тик вақытқа Әйе Хишті бойсынарға Тіләмей бірді Яшайсың солайсың Тирен солыш алып Дәшмейсің ойнайсың Сөюімнің күліп Әбет сен аңлайсың Әйе Сөйінсіз алмайсың Яшай алмайсың Яшайсың солайсың Тирен солыш алып Дәшмейсің ойнайсың Сөюімнің күліп Әбет сен аңлайсың Әйе Сөйінсіз алмайсың Яшай алмайсың Жүрек күтмеді Мәрхәбәт жеңді Ринас Шихапов дәвам итә тапшыруыбызны. Татарстанның Әлки районынан чыккан җырчы яшен тизлегидә популярлык җыя башлады безнең хит парадта. Биетә торган җырга төшерелгән шәп матур клибын без дә карап китик әле. Игътибар экраннарга. Bir karasam oynatam, bir karasam yılmaytam, bir karasam jırlatam. Bir karasam biyetem, bir karasam güldürtem, baskan jirden uddirletem, idenlerde silketem. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde olda, eyde birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde olda, eyde birge biyibiz. Sen özünde göresin, hislerimde sizesin, köngülümde köteresin, yeneşemde birsin. Sihirledi karашın, mek üzüne karattın, sayılagan par kanatım, seni gene yarattım. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde olda, eyde birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde olda, eyde birge biyibiz. Қарасағыз миңа, кеш бересіз жаныма, қошылығыз жырларға, көмегіз алқышларға.
Әйдә қалышма, қошыл әйдә жырларға, шәп кәйіп дос туғанға, бірге болғанда. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз, сендә миндә қолда, әйдә бірге бейбіз. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз, сендә миндә қолда, әйдә бірге бейбіз. Башлайық икебіз, сендә миндә қолда, әйдә бірге бейбіз. 1, 2, 3, әйдә башлайық икебіз, сендә миндә қолда, әйдә бірге бейбіз. Сендә миндә қолда, әйдә бірге бейбіз. Әйдә матурым, шираттагы җырчыны игълан итик, алайса калган эшкә кар ява. Ник мәкалләр белән сөйли башладың әле син? Уйнап сөйләсәң дә, уйлап сөйлә. Лилия Ишемярованың яраткан мәкалләрен тоттык та әйттек инде менә. Алай булгач, сүзне үзенә тапшырсак та була инде. Синең өчен балам, мин бит һаман янам, еракларда синнән булып та. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Кайгың булса сизмәс, шатлыгыңны бүлемәс. Дус түгел, дустың булып та. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Кайчак якын туган, ерак туган кебек, күрше генә бергә торып та. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Синең белән уйда, синең белән юлда, синле минем дөньям әле дә. Вәгъдә иман әни нәсихәтләреңне йөрәгемә алдым мәңгегә. Сине өзелеп сагынып янган йөрәгемне суытмамын әни
мәңгегә. Кайтсам ялларымда, ишек алларында, көтмә инде әнкәй, юк инде. Сагынырга калды гомерем буйларына, әнкәй сине, әнкәемне. Зөлфира Шайдуллина Мирзаянова мәкаләләр кулланганым юк дип җавап кайтарды. Ә менә Алмаз исә билгеле булганча күбрәк шигырьләр куллана. Аның яратып сөйләгән шигырьләрен бармак белән генә санап бетерлек түгел. Шуңа күрә без бары тик җырлы гаиләнең клипларын карап узыйк әле. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Алмаз бигрәк романтик индесе. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлык теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Флюрападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәбет ала. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена. Күзлегем кайда минем? Монда икән бит күзлегем. Мин сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Төшләремне гел яхшыга юраучы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына. Сүздән күңелемне аңлый ул. Йөрәгемә һичбер яра салмый ул. Әйтерсең лә без кавышкан күптәннән. Без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Шундый булып калгына. Яннарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарында ул булганда ялгына.
Тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV Татар сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Шулай ук анда катнашучыларыбызга үзегезнең тавышларыгызны калдыра аласыз. Кыскасы, рәхим итегез, бергә булыйк. Tağdan тұрып шықтым орманларға, туқтап тыңладым кәкүк тавышын. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Балқый, иң матур мәлі дүнияның яме. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, яқты мезгілләріне әлі узмадық. Rabbim şul kadar yaşar biz, ni bulsa da Xuday kulanda. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, biz bit әлі yaşap tuymadık. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, biz bit әлі yaşap tuymadık. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, yattı mizgilini әлі uzmadık. Biz bit әлі yaşap tuymadık. Хит парадыбызны Зәринә Хасанчина дәвам итә. Зәринәнең яраткан, һәр вакыт истә тоткан сүзләре ул Камиллекнең шиге юк. дөрес, синең белән килешәбез, Зәринә. Сиңа уңышлар теләп, клибыңны да экраннарга чыгарабыз. Шәһәр белән авыл арасында, ике күскәемнең карасында, йөгереп белә йөри балачагым, күңелемә уйлап калачагым. Һәй, күңелемә уйлап калачагым. Күңелемә уйлап калачагым. Йөгереп белә йөргән балачагым, ялкыннарга илтеп салачагым. Мин яшәгән утлыгым
қалашағым. Юлларында төгіліп қалашағым. Юлларында төгіліп қалашағым. Балашағым, ғұмыр бойы сата барашағым, қартлығымда еші қағашағым, ләйсін болып жанға тамашағым. Ләйсін болып жанға тамашағым. Ләйсін болып жанға тамашағым. Жүгіріп-лә йөри балашағым, күннәрімнің ағы қарасында, біздің жанлар ғұмыр бойы юлда, шәһәр білән ауыл арасында. Шәһәр білән ауыл арасында. Шәһәр білән ауыл арасында. Йөгеріп-лә йөри балашағым. Рафис Калимуллинның да яраткан мәкале турында әйтеп китик. 7 кат үлчә, 1 кат кис. Бик хак сүзләр. Бу мәкаль күпләрнең тормышында беренче урында бара. Рафисның клибы ничәнче урында бара икән? Хәзер ачыкларбыз. Игътибар экраннарга. Bir mizgil, ni bari bir mizgil, bu жердә бирелгән гомерләр. Язларда, җәйләрдә, күзләрдә, мәңгелек түгелләр, түгелләр. Янымча түзә алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Янымча Үткәнне калганнар, яшникле без бүген. Язларда, җәйләрдә, күзләрдә, бәхетле булырга соң түгел. Янымча түзә алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Янымча язларда, җәйләрдә чәчәккә күмелә. Яратып яшәсәң бу җирдә, гомерләр бәхеткә төренә. Янымча түзә алмас бу
яшәмә җирдә, файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Афарин матурым, бик матур шигырь. Муса Җәлилнең бер үгет поэмасыннан үзек. Бик беләсең килсә, Лилияна Газизованың яраткан юллары икән бу. Шигъри кичәбезне дәвам итеп, сүзне Лилиянаның үзенә тапшырыйк. Язмышыма каршы барам, буйсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам, барам, юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Мәхәббәткә ышануым, яшәвемә бирер дәрман. Яратуда минем көчем, яратуда минем дәвам. Барам, барам, юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Барам, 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 барам. Барам, барам, юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш, Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш, Ятып калганчы, атып кал дип әйтергә яраталар икән Хәйретдиновлар. Әйе, ул аларның тормыш девизы буларак та кулланыла икән бит. Шулай җырлы гаилә һәрвакыт максатларын, хыялларын шунга ашырырга тырышалар. Һәм бу бик яхшы сыйфат. Рамилә, сезгә уңышлар телибез һәм клибыгызны кушып җибәрәбез. Diksin, diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin, diksin direk, diksin, diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde. Diksin, diksin direk. Bağışlar bürülende
Жылы язлар жеткенде Алмаларың үзер үшін күзне керек түтәргә Тиксин, тиксин лие Дибе, дибе йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тиксин, тиксин лие Дибе, дибе йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Бакчаларда матур гөлләр үссә ямьле җәйләрдә Чәчәкләре атсын өчен сулар кирәк сибәргә Тиксин, тиксин лие Дибе, дибе йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тиксин, тиксин лие Дибе, дибе йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Сандалгачлар иртән сайрый кунып талга тирәккә Кыш көнен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә Тиксин, тиксин лие Дибе, дибе йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тиксин, тиксин лие Дибе, дибе йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тапшырыгыбызны яшь башкаручы Таңсылу дәвам итә. Сүз уңайынан бер айда узмады әле Таңсылу әти-әнисенең концертларында чыгыш ясады бит. Әйе, Таңсылуның үзенә әтисе Булат һәм әнисе Ләйсәнгә концерт өчен зур рәхмәтләр әйтик әле. Бик шәп концерт булды. Бу концертта без дә булдык бит. Без дә катнашкан идек. Мин дә Рәзилнең сүзләренә кушылам. Хәзер әйдә Таңсылуның клибын карап узыйк. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан Чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан Күзләрең генә түгел бит Эчке дөньяңда матур Елмайсаң да бөтен дөнья Синең нурыңда балкыр Күзләрең генә түгел бит Эчке дөньяңда матур Елмайсаң да бөтен дөнья Синең нурыңда балкыр Күңеле гүзәл кешенең йөзедә матур була Бәхет тулы күзләрендә мәхәббәт балкып тора Күзләрең генә түгел бит Эчке дөньяңда матур Елмайсаң да бөтен дөнья Синең нурыңда балкыр Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан Чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан Күзләрең генә түгел бит Эчке дөньяңда матур Елмайсаң да бөтен дөнья Синең нурыңда балкыр
Azat Fazlıyevni игълан итер вакыт җиткән. Алга, бары алга дигән сүзләр белән Азат һәрвакыт өскә, биеклеккә, югарыга үрмәли. Менә бүген дә бер баскыч өскә менеп, фанатларын тагын да сөендерә җырчы. Фанатларын ул инде клибы чыгу белән сөендергән иде. Шул клипны бергәләп искә төшереп алыйк әле. Ничек матур башланды бит тәүге очрашу. Уйламаган, көтмәгәндә безнең танышу. Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Yıldız sanap, uynap gülgen bәхетле şaklar. Mizgillerine bәхет etken koyunar kışaklar. Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızını utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızını utlarına yandırma. Beni kaldırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızını utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızını utlarına yandırma. Рафина, бик озак сөйлибез бугайбыз. Алия Мубаракованың яраткан мәкален әйттәй дә клибын карап узарбыз. Бар да булыр үз вакыты белән. Нинди вакыты әйт инде? Соң әйтеп торам бит инде, бар да булыр үз вакыты белән. Ә, Бу Алияның яраткан мәкале. мин аңламыйча торам бит. Димәк, хәзер Алияның клибын карар вакыт җитте, шулаймы? Нәкъ шулай, бергәләп карыйбыз.
yo'qning Anladım şitke gitgeç Sağınudan sargayudan Көңілләріміз өлгәч Көзімара урамнары Дауына мініп қарарға Яшілігімнің сүйген ері Шында әзләп табарға Her avılı her taşı Şişmeleri yılgaları Kin kırları tağları Kokmara uğramları Dağına minip qararga Yaşligimning suygan yeri Şunda izlab tabarga Yaratam Kuanam hem şatlanam Senin oңышларың bilen Günde min gururlanam Kokmara uramları Dağına minip qararga Yaşligimning suygan yeri Şunda izlab tabarga Kokmara Дуслар, Абсолют батырны ашыкларга күп калмады. Тик башта барлык катнашучыларны искә төшереп узыйк әле. Син кайларда жаным гомер өткән сайын Сагынамын сине тагында Соң булса да күреп бөтенләйгә диеп Кайтарасым килә яныма Кай вакыт шулай була, әйе Уеннан уймакчыга, әйе Мәхәббәт тик вакытка, әйе Һич тә буйсынырга теләми бердә Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез Синдә, миндә, улда, әйдә бергә бийбез Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез Синдә, миндә, улда, әйдә бергә бийбез Сине туган иткән, кайтуыңны көткән Туганнарың барын онытма Сине туган иткән, кайтуыңны
Ömür minutların biz bit ele yaşap duymadık sana maşıka kök ömür minutların biz bit ele yaşap duymadık Күңелемә уйлап алачагым Күңелемә уйлап алачагым Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Baxıtlı bulurğa bu şehirden Bir kaşanda sını tügel Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Baxıtlı bulurğa bu şehirden Bir kaşanda sını tügel Baram baram yıllar boylap Yüreğimde yaktı bakış Baram baram dağlarımda Bәхет юра миңа язмыш Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirler Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar şiirler Tiksin tiksin direk Yüzlerin güne tugel bir Eşkı dünyamda matur Yılmaysan da bütün dünya Senin nurunda balkır Yüzlerin güne tugel bir Eşkı dünyamda matur Yılmaysan da bütün dünya Senin nurunda balkır Seni kaldırma Yaslarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Seni kaldırma Yaslarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Kuzumara uğramlara Dağına menip kararga Yaşlığımның suygan yara Şunda izlep tabarga Артур Хайруллин, аның яраткан мәкале була яңгырый. Бар да үтәр. Бар да үтәр килешәм мин дә. Мәсәлән, топ клипны карап тизрәк Артурның клибын карыйсыгыз килә икән, белеп торыгыз. Бар да үтәр һәм ниһаять әлеге клип та экраннардан күренер. Ә хәзер бергәләп карыйбыз. Seni aşratkandan birle Ko'nglimni nazlı hisler biladi Mana qadar bu ömrüm Mansub bir jaride Tonglarda senin yılmayuğunu Görerişin bizden yürekler Berge tipsin işin Seni aşratkandan birle Jırlı benim ko'nglim Sende şulay Dağlatqanda Meni sog'inasınmi erkan Sende şulay
иркәм. Сине очратырмын диеп, бер дә уйламаган идем, бәгырем, күңел күгем күптән инде, кара болыт иде. Таңнар атта синең елмаюыңны күрер өчен, безнең йөрәкләр бергә типсен өчен. Сине очратканнан бирле оча минем күңелем. Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы, иркәм? Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы, иркәм? Сине очратырмын диеп, сине ойламаган идем, сине очратырмын диеп, ойламаган идем. Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы, иркәм? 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 Мәкальләр, шигырьләр тыңладык. Клиплар карап елмайдык, көлдек. Димәк, тапшырырга нокта куяр вакыт җиткән. Мин Рафина Ганиуллина. Һәм мин Разил Камалов сезнең белән сау булашабыз. Исәнлектә күрешик.